актуаль проблемаларны хәл итү юллары турындагы фәнни хезмәтләре Татарстанның фән һәм техник өлкәсендәге дәүләт премиясына тәкъдим ителде. Шул хакта тәфсилләбрәк сөйләшү өчен без аны бүген студиягә чакырдык. Әңгәмәне журналист Минназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Рамил әфәнде. Хәерле көн. Казан Федераль университеты сезне Татарстанның фән һәм техник өлкәсендәге премиясына тәкъдим иткән икән. Беләбез, ишеттек. Халкыбыз, безнең Татарстан халкы сезне танып белә, эшләрегезне танып белә. Фән өлкәсендә эшләүчеләр шулай сезнең фәнни монографиялар белән таныш. Кеше психология өлкәсендәге бик күп хезмәтләрегез таныш сезнең. Бу чакта кайсы эшләрегез тәкъдим ителде дәүләт премиясына? Шу турда кыскача әйтегез. Минем 23 китап, но тәкъдим ителде 4 китап, алар фундаменталь психологик яктан язылган. Менә мәсәлән, основа постмодернистской психологии, менә кодирование личности от алкогольно-наркотической зависимости. Вот, менә бу иллюзионизм личности как новый философско-психологический концепт. Менә мин сразу әйтәм. Монда иң мөһиме мин мәгънә структураларын кешенең тикшердем. Ничек үзгәрә менә бу бәйлелек, наркомания, алкоголизм, төрле бәйлелек аркасында, менә бу начар процесслар аркасында ничек үзгәрә безнең мәгънә структуралары. Менә бу фундаменталь психологик проблема, и менә мин 25 ел менә бу проблема буенча эшләдем. Бер яктан караганда без менә бу дөньяда яшибез, икенче яктан караганда кешеләр күчәләр икенче төрле дөньяларга. Виртуаль дөньяларга, наркотик, алкоголизм, интернет, виртуализация бара. Менә ничек бу заманнарда кеше ничек тә булса да мәгънәне табарга тиеш. Анда бит ике мәгънә. Русча әйткәндә бара раздвоение. Бүленеш бара. Монда именно бу ситуацияда ничек эзләргә дөрес мәгънәне, дөрес юлны. Бу бер яктан караганда. И ничек менә бу кешеләр белән сөйләшергә? Алар бит икенче төрле дөньяда яшиләр. Ә без бу дөньяда яшибез. Шуңа күрә бу кешеләр белән ничек тә булса да тел табарга кирәк. Менә бу тел психотерапия, психокоррекция. Менә бу турыда минем монографиялар. Бер яктан караганда без мәгънәләр структурасын тикшердек, мин бу китапларда. Икенче яктан менә бу проблеманы тикшереп, мин психотерапия подходларını таптым. Рәхмәт, тәфсилле җавапларыгыз өчен. Уңышлар юлдаш булсын, ләкин сезгә пациент булып ярга язмасын дип әйтәбез. Ярый. Исәнлектә күрешик. Сау булыгыз.